Анкарада 14 сәгать исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 13 гыйнвар сишәмбе көне сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр www.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән Төрки дөньяның мәдәни мирасы язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. АКШ илбашы Дональд Трамп Иран белән сәүдә мөнәсәбәтләре дәвам иткән һәр илнең моннан соң АКШ белән барлык сәүдәдә 25% күләмендә тамахана салымына дучар булачагын һәм бу карарның шундук гамәлгә керүен белдерде. Трамп үз белдерүендә җәзаның Иран белән сәүдә мөнәсәбәтләрен саклаган барлык илләргә дә кагылачагын, Вашингтон белән барлык сәүдәне бернинди ташламаларсыз үз эченә алачагын әйтте. Мадридта очрашкан Испания һәм Греция лидерлары АКШ тарафыннан хупланган Газа тынычлык планын тулысынча гамәлгә ашыруны хуплауларын тагын бер кат белдерделәр. Испания премьер-министры Педро Санчес белән очрашудан соң чыгыш ясаган Греция премьер-министры Кириакос Мицотакис ике хөкүмәт тә тынычлык концепциясенә тугры кала һәм киләсе этапка таба тиз алгарыш күрергә тели дип белдерде. АКШ дәүләт департаменты мәгълүматларына караганда, илбашы Дональд Трамп мигрантларга каршы кампания белән вазифасына кирешкәннән бирле 100 меңнән артык визаны гамәлдән чыгарды. Бу бер ел эчендә теркәлгән иң югары сан. Сүзче җитәкчелекнең Америка гражданнарын яклауны һәм АКШ суверенлыгын саклауны үзенең төп өстенлекле бурычы дип санавын белдерде. Трампның 2025 елның 20 гыйнварында икенче тапкыр вазифага кирешүеннән бирле гамәлдән чыгарылган визалар саны Джо Байден илбашы булган 2024 ел белән чагыштырганда 2,5 тапкырга күбрәк. Сүрия армиясы ЕПГ террор оешмасының Халеп вилаятының көнчыгышында кораллы төркемнәр урнаштыруын куркыныч дип атады. Алга таба тагында күбрәк чаралар күрелсә, көч куллану турында кисәтте. Дүшәмбе көнне бастырылган белдерүдә армияның урында хәлне ашыгыч һәм турыдан-туры бәяләве әйтелә. Белдерүдә күзләү мәгълүматларының өстәмә көчләр арасында ПКК террорчылары, шулай ук элеккеге режим калдыклары булуын күрсәтүе билгеләп үтелә. ЕПГ ПККның Сүриядәге төркеме буларак эшли. Иран илдәге протестларга яклау күрсәтүдә гаепләгән Франция, Германия, Италия һәм Англияны Тәһранда вәкиллек итүче дипломатларны сөйләшүләр өчен чакырды. Тышкы эшләр министрлыгы хәбәр итүенчә, аларга гыйсянчылар дип аталган кешеләр китергән зыяннар чагылдырылган фотолар күрсәтелгән һәм үз хөкүмәтләренә протестларны хуплаган рәсми белдерүләрдән баш тартуларын җиткерергә чакырылган. Бу адым Иранның төрле төбәкләрендә шул ук вакытта хөкүмәтне яклаучы митингларда үткәрелгән вакытта ясалды. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Интерфакс хәбәр агентлыгының дүшәмбе көнге хәбәренә караганда, Русия иминлек шурасы рәисе урынбасары Дмитрий Медведев, әгәр дә АКШ илбашы Дональд Трамп Арктика утравын үзенә тәэмин итү мәсьәләсендә тиз хәрәкәт итмәсә, Гренландия халкының Русиягә кушылу өчен тавыш бирү ихтималын әйтте. Русиянең элеккеге дәүләт башлыгы Медведев Трампка тизрәк кумшанырга кирәк, расланмаган мәгълүматларга күрә берничә көн эчендә кисәк кенә референдум үткәрелергә мөмкин һәм 55 мең кешелек бөтен Гренландия халкы Русиягә кушылу өчен тавыш бирә ала дип белдерде. Медведев сүзләрен аннан соң барысы да бетәр. Байрагына яңа кечкенә йолдызлар өстәп булмаячак дип дәвам итте. Трамп Вашингтонның Русияны тыеп тору өчен Гренландиягә ия булырга тиешлеген яклап, Даниягә бәйле автоном төбәк булган утрауны контроль астына алу тырышлыгын яңартты. АКШ илбашы утрауның урнашу урыны һәм ресурслары Гренландияны милли иминлек өчен бик мөһим кыла дип әйтсә дә, бу хәл Дания һәм Гренландия ягыннан кискен каршылыкка очрады. Кремль Трампның бу адымы турында рәсми комментарий бирмәде, ләкин узган ел Арктиканы Русияның милли һәм стратегик мәнфәгатьләре төбәге дип атаган иде һәм Гренландия тирәсендәге бик драматик бәхәсләрне якыннан күзәтүен белдерде. Русия-Украина сугышы Арктика төбәгендәге хезмәттәшлекнең күп өлешен туктатты. Климат үзгәрүенең яңа юллар һәм ресурс мөмкинлекләрен ачуы белән төбәк тагында көндәшлекчел һәм бәхәсле хәлгә килде.
Француз фермерлары бер атна эчендә икенче мәртәбә тракторлары белән Парижга керде. Алар җирле авыл хуҗалыгын арзанрак Көньяк Америка импорты белән гадел булмаган көндәшлеккә куючы Авропа берлеге белән Меркосур арасындагы сәүдә килешүенә ризасызлык белдерә. Сишәмбе көнне үткән чараны Франциянең иң зур фермер берлекләренең берсе булган НСА оештыра. Авропа берлегенең иң зур авыл хуҗалыгы җитештерүчесе булган Франциядагы һәм башка агза илләрдәге фермерлар Авропа берлеге Меркосур килешүе һәм күп сандагы җирле мәсьәләләр сәбәпле айларdır протестларын дәвам иттерә. Париж полициясе чарада якынча 350 тракторның катнашуын фаразлавын ачыклады. Трактор конвойларының берсе Җиңү аркасы каршысында җыелса, икенчесе Франция парламенты бинасына барып җитә. Фенси рейс урынбасары һәм Париж төбәге фермеры Дамиен Грефен Меркосур килешүе Авропа парламенты үз фикерен белдермәсә дә расланды. Бу хәл Франциядә үзебез дә җиңел генә җитештерә ала торган, ләкин француз авыл хуҗалыгына куелган стандартларга туры килмәгән чит ил малларын импорт итүгә юл ачачак диде. Грефен фермерларның сишәмбе көнне Франция парламенты янында протест үткәрәчәкләрен һәм шулай ук 20 гыйнварда Страсбургтагы Авропа парламентында чара планлауларын белдерде. АКШның Ирандагы виртуаль илчилеге ил күләмендәге тәртипсезлекләрнең артуы сәбәпле дүшәмбе көнне Америка ватандашларын вакыт сарыф итмичә илне ташлап китәргә чакыру кисәтте. Бастырылган иминлек кисәтүендә илчилек Иранны хәзер үк ташлап китегез дип ватандашларыннан АКШ хөкүмәтеннән ярдәм алмыйча Ираннан китүне планлауларын сорый. Кисәтүдә шулай ук әгәр китә алмыйсыз икән яшәгән урныгызда яки имин башка бер бинада саклану урыны табыгыз диелгән. Киңәш карарында Ирандагы АКШ ватандашларның дәвам итүче интернет өзеклекләренә әзер булулары, альтернатив элемтә юллары планлаулары һәм әгәр имин булса коры җир юлы белән Әрмәнстан яки Төркиягә күчеп Ираннан китү ихтималын караулары сорала. Иран АКШ икеле ватандашларының Ираннан Иран паспортлары белән чыгарга тиешлеге белдерелгән. Ачыклауда Иран хөкүмәтенең икеле ватандашлыкны танымавы һәм бу кешеләргә фақат Иран ватандашы итеп караячагы искәртелде. Моннан тыш, АКШ паспортын күрсәтү яки Америка Кушма Штатлары белән бәйләнешне ачыклау Иран рәсми затларына кулга алу өчен җитәрлек сәбәп булырга мөмкин диелде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanınızda. Төрки дөньяның мәдәни мирасы. Дөньяда кайбер географиялар бар, онда тавыш диварга бәрелми, яңгырау таулардан түгел күктән килә. Сүз язуга түгел җилгә тапшырыла. Карталарда бушлык кебек күренүче, ләкин хәтердә тирән эзләр калдыручы дала менә шундый урыннарның берсе. Тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында Казакстан далаларына сәфәр кыларбыз. Атлар юлдаш, күк түбә булган җирләргә. Һәм бу киң географиядә бер генә тавышка колак салабыз, ул да булса комуз. Казаклар өчен комуз уен коралы гына түгел, ул сөйләшмәүченең теле, сүзедер. Кылларына чирткәндә моң гына башланмый, хәтердә уяна. Комуз Төрки дөньяның иң элекке кыллы уен коралларының берсе буларак Урта Азиядан алып Балканга кадәр сузылучы киң географиядә кулланылган. Төрле җәмгыятьләрнең музыкаль мәдәниятләрендә, төрле формаларда һәм башкару стильләрендә булган. Комуз уен коралы гына түгел, вакытны бер-берсенә бәйләүче күпердә. Күчмә халыклар уйнаган анда, учак янында яңгыраган ул, дала рухын аңлаткан. Шаманнар, шагыйрьләр кулында изге корал булган комузның тамырлары Урта Азиядагы элекке төрки җәмгыятьләргә барып тоташа. Шаман йолаларында рухлар белән корылган элемтәнең тавышы булган ул. Телдән сөйлә мәдәниятен йөртүчегә әверелгән. Анадолуда исә сазның атасы буларак юлын дәвам иттергән.
Комуз шагыйрь белән мәгънә казана. Шагыйрь тарихны аңлата, халыкның вөҗданы һәм сүз остасыдыр. Иң элекке үрнәкләрнең берсе булган Дәдә Коркут угызларының истәлеген комуз тавышы белән киләчәккә илткән. Урта Азиядә Манас достанын яшәтүчеләр һәм шагыйрьләр комузны һәр хикәядә яңадан торгызганнар. Анатолуда Юнус Әмрә кешенең эчке дөньясына дәшүче сулыш кебек, саф теле белән йөрәкләрдә из калдырган ул. Köroğlu ise komuzның баш күтәрүче йөзе, золымга каршы торуны һәм бәйсезлекне аңлата. Караҗаулан һәм Дадалоğlu кебек шагыйрьләр белән бергә комуз мәхәббәт, табигать һәм чит илдә яшәүнең теле булган. Азербайҗанда комуз саз традициясен дәвам иттерүче буларак бәяләнә. Дәдә Коркут хикәяләрендә комузны еш күреп була һәм шагыйрьләрнең комузда уйнап достан сөйләве аңлатыла. Комуз Казакстан, Кыргызстан, Үзбәкстан, Түркменстан, Азербайҗан, Төркия һәм Балкан кебек киң географиядә кулланылган. Халык музыкасы, дастан, шигырь сөйләү һәм мистик музыка кебек төрләрнең формалашуында мөһим роль уйнаган. Бүгенге көндә заманча кыллы уен коралларының күләгәсендә калса да, комузның төрки дөньяның уртак мәдәни мирасы буларак үзенчәлекле урыны бар. Бүген комуз үткәндә калган нәрсә түгел, һаман да искә төшерүче һәм сөйләтүче тавыш. Аның үткәне төркиләр сүзгә таянып корган мәдәни дөньяның үткәне. Олуг шагыйрьләр дә бу дөньядан күтәрелүче тавышлардыр. Казакстан даласында комузда уйнаганда шигырь сөйлиләр. Шигырьне сөйләүчегә акын диләр. Акын нибары шагыйрь яисә музыкант кына түгел, ул даланың истәлеген саклаучы. Комузны кулына алганда текст кына укымый, яттан сөйләми ул. Ул даланың сүзләрен җиткерә. Бу җирләрдә комузны туйларда, җаназа өйләрендә дә ишетеп була. Чыккан конфликттан соң тынычлык урнаштыру чарасы ул. Шуңа күрә казак мәдәниятендә тарих күпчелек язу белән түгел, комуз белән күчә. Комуз үткәннең моңы кебек кабул ителә алына, ләкин казаклар өчен ул үткәндә генә калмый. Чөнки комуз ул мәңгелек классика. Бер шагыйрь йөзләрчә ел элек сөйләнгән дастанны бүгенге сүзләр белән аңлата ала. Комуз традицияны саклый, ләкин сулышны иреккә чыгара. Шуның өчен һәр буын комузны яңадан өйрәнми, яңадан хис итә. Казакстанда бүгенге көндә комуз сәхнәләрдә, консерваторияларда, заманча чараларда урын ала, ләкин аның асыл урыны һаман да шул ук, кешенең тезе, учак янында һәм шигырьдә. Бүгенге тапшыруыбызда Казакстан даласында туган моңны тыңладык. Комузның гади, ләкин тирән моңы бар. Бу моң безгә шуны әйтә: һәр бөек хикәя өчен көчле тавыш кирәкми, кайберләре өчен бер кыл тибрәнеше дә җитә. Төрки дөньяның мәдәни мирасы тапшыруының киләсе чыгарылышында күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төрки дөньяның мәдәни мирасы. Татарстан хәбәрләре. Мактарап наушыр. Татарстан башкаласы Казанда гыйнвар башыннан 144 мең тоннадан артык кар эреткәннәр. Бу турыда Татар информ агентлыгы җиткерә. Гыйнварның беренче көннәрендә Казанда кар эретү пунктларына китерелүче кар күләмендә арту теркәлгән. 1 гыйнвардан 11 гыйнварга кадәр станциядә 144 мең тоннадан артык кар массасы эшкәртелгән. Бу узган елның шушы чоры белән чагыштырганда 3 тапкырга диярлек күбрәк.
Хәзерге вакытта Казанда 14 камера белән җиһазландырылган 8 кар эретү станциясе эшли. Аларның гомуми проект куәте тәүлегенә 8000 тонна кар тәшкил итә. Әмма гамәлдәге йөкләнеш исәпләнгән күрсәткечләрдән артып китә. Һәр камера көненә 1200 тоннадан артык кар эшкәртә. Татарстан Милли китапханәсендә Илһам Шакировка багышланган документаль фильм күрсәтелде. Татар информ агентлыгы белдергәнчә, Илһам Шакиров бөек халык җырчысы исемле документаль фильм май аеннан башлап төшерелгән. Ул 90% татар телендә. Фильмны әзерләүдә 30дан артык кеше катнашкан. Алар арасында концертларын алып баручы Рабит Батулла, гитарачы Рәшид Сабитов, аккордеончы Сәйдәш Гарифуллин, Шакиров үстергән егет Искәндәр Сиражи, җырчы Зөһрә Шәрифуллина, ярдәмчесе Илһам Хаҗиев, җырчы һәм алып баручы Гөлзадә Сафиуллина, абысының улы Флюр Шакиров та бар. Фильмда Илһам Шакиров тормышының төрле чорлары яктыртылган. Илһам Шакиров турындагы фильмның режиссеры һәм сценаристы Ратиф Кашапов. Быел Илһам абыйга 91 яшь тулыр иде. Без бу җырчының кадерен белмибез. Аның видеолары, язмалары интернетта аз. Без аны кешегә дахи дибез, моны бит испатларга, күрсәтергә, ишеттергә кирәк. Бу эшкә башка кешеләр дә кушылсын иде, дигән фикерләре белән уртаклашты ул тамашачылар белән. Татар информ агентлыгы хәбәр иткәнчә, Татарстан Җумһурияте Милли музее һәм аның филиалы булган Габдулла Тукай музее Ачык университет белән берлектә Муса Бигиевның Казандагы эзләреннән дип аталган сәяхәт уздырды. Әлеге сәяхәт дин галиме Муса Бигиевның тууына 150 ел тулуга багышланды. Сәяхәттә катнашучылар галимның Казан белән бәйле кайбер әһәмиятле урыннарында тукталып, 20нче гасыр башындагы татар дини интеллектуаль тормышы белән таныштылар. Безнең Кайым Насыри, Хуҗа Бәдигый һәм башка татар зиялы шәхесләре турында экскурсияларыбыз бар. Муса Бигиевны да Казанда яшәүчеләр белергә тиеш. Алга таба да андый экскурсияларны уздырырбыз дип уйлыйм, диде лекцияның алып баручысы Габдулла Тукай әдәби музее фәнни хезмәткәре Лена Тябина. Нәкъ менә Муса Бигиевка багышланган сәяхәтебез беренче тапкыр һәм эксперименталь рәвештә узды. Сәяхәт җылы атмосферада үтте. Фикер алышулар булды. Муса Бигиев мирасына кызыксыну зур булуын күрү безне бик шатландырды һәм мин бу галимгә багышланган чараларны уздыруны дәвам итәргә кирәк дигән фикергә килдем, диде Бөтендөнья татар яшьләре форумы җаваплы сәркәтибе Эльмира Вәлиева. Экскурсиядан соң катнашучыларны Ислам мәдәнияте музеена Муса Бигиев тормышы һәм мирасына багышланган күргәзмәгә чакырдылар. Анда алар галимнең шәхси әйберләре, архив документлары һәм китаплары белән танышты. Тарихчы Оскар Гатин сүзләренчә, аның мирасында булган иң төп әйбер Коръән басмаларын җентекләп өйрәнүе. Муса Бигиев татар дөньясында гына түгел, ислам дөньясында да Коръәннең басма нөсхәләрен өйрәнүне фәнни дәрәҗәгә куйган кеше. Шәһабеттән Мәрҗани беренче булып Коръәннең басма нөсхәсе турында материал язып чыга. Муса Бигиев типографик хаталар таба. Риза Фәхретдин исә Коръәннең басма нөсхәләре турында тулы тарихын язып чыккан кеше. Бу үч татар шәхесе Коръәннең басма нөсхәләрен өйрәнүгә нигез сала һәм хәзерге вакытта бу фән тармагын гарәп галимнары актив үстерә. Алар бөтенесе дә Муса Бигиевның хезмәтләрен куллана, диде ул.
Азатлык радиосы шагыйрь һәм рухани Кол Шарифның моңа кадәр билгеле булмаган әсәренең табылуы турында яза. Татарстан Фәннәр академиясе галимнәре Үзбәкстан башкаласы Ташкентта Казан ханлыгы шыры рухани имам һәм шагыйрь Кол Шарифның газәлләрен тапкан. Бу хакта Татар информга әңгәмәдә академиянең Мәрҗани исемендәге Тарих институты өлкән фәнни хезмәткәре Исмагыйль Гыйбадуллин сөйләде. Аның сүзләренчә, декабрь аенда институт хезмәткәрләре Ташкент шәһәренә экспедициягә барган булганнар. Сәфәрнең максаты күренекле шагыйребез Кол Галинең тормышы һәм иҗаты турында материаллар, мәгълүмат эзләү иде. Бу юлы кызганыч Кол Гали турында яңа мәгълүматлар таба алмады. Әмма галим сүзләренчә, сәфәрдә алар көтелмәгән табышка Кол Шарифның газәленә тап булганнар. Без бу газәлне 19-нчы гасырда Хорезмдә төзелгән бер поэтик антологиядә Баязда таптык. Анда фарсы һәм төрки авторлардан күп шигырьләре бар, һәм шулар арасында Кол Шарифның бик кыска, нибары 5 бәйттән торган газәле дә очрады. Минемчә, аның дистәләрчә газәле Үзәк Азия илләре һәм башка мусульман дәүләтләре китапханәләрендә әле дә Татарстан галимнәренә китап ята, дип сөйләде Гыйбадуллин. Әсәрдә Кол Шариф Аллаһка булган мәхәббәте турында яза. Бу мәхәббәт аны иртән иртүк күз яшьләре түгәргә мәҗбүр итә. Йөрәген тулысынча яндыра, дип анлата тарихчы галим. Кол Шариф исеме Казанның һәм татар халкының иң зур символларының берсенә әйләнгән шәхес. Ул безнең өчен очраклы шәхес түгел. Аның язмышында татар халкының катлаулы һәм фаҗигале тарихы чагыла. Шуңа күрә без аның мирасын сакларга, өйрәнергә һәм киләчәк буыннарга тапшырырга бурычлы. Аны бөртекләп җыярга тиешбез, дип анлата табыш әһәмиятен Гыйбадуллин. Мәхтәрәм таңшыр, Төркия авазы тулкыннарында Татарстан һәм татар дөньясы хәбәрләре белән таныштырубызны киләсе сишәмбе көнгә чыгарылышыбызда дәвам итәрбез. Татарстан хәбәрләре. Мәхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Яршан, интернет һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска толкынның 15360 кГц эшлегендә. Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән www.trtdinne.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән www.trtdinne.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша вот вес радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мәхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК33 Янәшәгир, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trт.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.